MTV. Менә кабат карлар ява дип җырлар вакыт та килеп җитәчәк. Ләкин бүген әле бу җырны җырларга иртәрәк. Шуңа күрә мин, Айгөл Рахимова, әлегә сезне татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары белән таныштыра торам. Хәерле кич дуслар, шоу-биз, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Бездән аерылмагыз, киттек. Татар җыры эстрада фестивале тамашачыларны таң калдыруын дәвам итә. Татар җыры гала концерты 11 ноябрь көне мәскәүлеләрне сөендерсә, 22 декабрьдә 19 тапкыр узачак Татар җыры эстрада фестивале Казаныбызда үтәчәк. Алтын бар статуэткасына кемдер лайыклы дип табылыр? Оештыручылар бу елны безне нәрсә белән шатландырыр? Тиздән белербез. Билетлар инде сатуда. Алырга ашыгыгыз. Мәскәү татарлары DJ Радик белән Айрат Сафин Татарстан буенча гастрольләр белән йөри. Җырчыларның Мәскәү егетләре программасын тамашачылар яратты. Социаль челтәрдә тамашачыларның матур комментарийларын укырга була. Ләкин гастрольгә аяк салучылар да бар. Егетләр бу шәһәрендә безнең билетларны сатмыйлар. Тамашачыларга концерт булмый дип әйтәләр икән, дип сөйләде Радик. Моның нәрсә белән бәйле булуын егетләр аңламый. Ләкин гаепленең кем икәнен чамалыйбыз диялар. Егетләр, конкурентлар булгач әйбәт, димәк, көнләшерлегегез бар. Уңышлар. Рәсвасы кызлар гаиләсе бу атнада кызлары Венераның туган көнен билгеләп үтте. Ләкин, ни кызганыч, кызчык туган көнен хастаханәдә каршылый. Рәзның кызына операция кичерергә туры килә. Аның аппендицитын алалар. Бу хакта җырчы Instagram аккаунтында да хәбәр итте. 10 яшьне хастаханәдә каршылар без димәгән идек. Ләкин Аллага шөкер, ул көн узды, дип яза ул. Раяз, Венераның терелеп чыгуын, ә сезгә кайгы хәсрәтсез көннәр теләп калам. Татар эстрадасына яңа гына килеп кергән Линар Белый турында сораулар шактый килә. Нигә Белый, ничә яшь дип сораучылар бар. Барлык сорауларны туплап Линарның үзенә бирдем. Линарның чын фамилиясе Вәлиев икән. Беренчедән, мондый фамилияле җырчылар эстрадада күп. Шуңа аны калдырмадык. Икенчедән, ак яңалык, яңа юл дигәнне аңлата. Линарның үзенә хәтта җырчылар яңа агым ачасың. Шундыйрак исем кирәк диделәр, дип сөйләде егетнең продюсеры. Линарга әле нибары 19 яшь. Бүгенге көндә ул татар башкорт эстрадасының яшь башкаручысы булып санала. Ни дим? Уңышлар сиңа, Линар. Яңа үрләр, яңа мөмкинлекләр сине алда көтә. Шулпан Юсупованың Instagram аккаунтын карасагыз күргәнсездер. Яшь кына җырчы Фәрит Низамиев белән фотолар күренә башлады. Күпләр моны театраль солянкада катнаштылар да кыланалар инде дип кабул итте. Мин дә башта шулай уйлаган идем. Ләкин бу атнада Шулпан тагы Фәрит белән фотосын кертте. Шуңа дуслар, әле бер нәрсә бар микән? Ишетә калсагыз, миңа да хәбәр итерсез. MTV Production коллективы клип төшергән, матур, хисле, сезгә ошый торган, тиздән экраннарга да чыгар. Әлегә миннән сезгә кыска варианты карыйбыз. Зажжом дисәм, шоу-биз репортажының кем белән булуын тиз аңларсыз. Әйе, Дамир Зиннатуллин бу чыгарылышта Римма Никитинадан интервью алган. Шоу-биз командасы җырчының кичәсендә булып кайткан. Барысын да сөйләп тормыйм, карыйк.
Сәлам дуслар, яшьләр арасында популяр булган татар эстрадасының зажигалкасы Римма Никитина бүген үзенең сольный концертын тәкъдим итә. Без дә килдек һәм инде бүген без монда ял итәчәкбез. Әлеге концерттан репортажны без сезгә әзерләдек. Концерт башлана. Римма Никитина әзер, хәлләр ничек? Хәлләр Аллага шөкер Дамир. Бу концерт минем өчен чыннан да бик зур вакыйга, бик дулкынланам, мин моны яшермим. Чөнки бүгенге концертка мин 3 ай буе әзерләндем. Һәм менә бүгенге концертта инде мине кадерле тамашачым 4 төрле образда күрәчәк. Нәрсәсеннән куркасың, ник дулкынланасың? Беренче концертым Казанда. Казан ул үзегез беләсез, экзамен биргән кебек. Башка шәһәрләрдә тулы заллар белән куйсам да, менә Чаллыда былтыр тулы зал белән концерт ясадым мин. Сургутларда булдым үземнең концертна. Хәтта Камчаткага барып җиттем. Менә Казанда беренче сольный концерт ул бүген. Һәм бик дулкынланам. Экзамендагы кебек үземне хис иттем. Римма, синең сольный концертың ул дискотека форматында. Ни өчен мондай формацияларга булдың? Безнең инде бик күп җырчылар, оперный җырчылар, басып торып торган җырчылар бик күп. Мин бит басып торып кына җырлый белмим. Мин гел селкенә, миңа әни әйтә, кызым, синең эчендә чирбичок бар бугай, гел шулай селкенеп кенә торасың син ди. Шуңа күрә дә миңа йөриләр дискотекага йөргән балалар күбрәк, балалар һәм студентлар. Уллар да килгәли, шуңа күрә концерт куеп караган ик мондый. Халык нишәргә белми. Утыра менә булай иттереп, пароходларга чыгып бийселәре килә. Һәм мин аңладым шуңа күрә дә мин тараторийны сайладым. Чөнки монда утырып та карап була, биеп тә була. Бу концертның акча эшләү максаты белән ясаламы, яисә башка максатлар бармы икән? Беренче Казандагы сольный концерттан бер генә җырчыны атагыз әле миңа акча эшләгән. Андый җырчылар юктыр ул, чөнки беренче сольный концерт чыннан да дулкынландыра. Акча өчен эшләгән ниятем түгел. Мин моны яшермим. Бу концертта мин үземне Римма Никитина икәнне күрсәтәчәкмен. Халыкка исемемне танытыр өчен ясалган концерт бу. Һәм инде үземнең мои хорошийларны җыер өчен. Дамир, мин бу концертны бик озак көттем. Чөнки Казанда концерт ясар өчен мин әле әзер түгелем. Әмма мин бүген әзер. Миңа инде үземнең менә подписчикларым язлар, "Рима, кайчан Казанда концерт ясасын? Кайчан Казанда концерт ясасын?" Мин инде үземнең көчемә таянгачтын һәм мин беләм бүген залда да бик күп тамашачы булачак, чөнки билетлар да яхшы сатылган. Шушы мизгелне мин халыкның сораганын көттем бу концертны. Сорап алынган концерт бу. Һәм халык сораганда куеп карарга кирәк. Вакытында атып калырга кирәк. Йоклап ятмаска. Римма, күрәм, эшлисең, шабасың, тик тормыйсың, продюсерың бармы? Синең иҗатыңны алга тартып торучы. Юк, минем продюсерым юк. Мин моны яшермим, спонсорым да юк. Мин суткасына 2 сәгать йоклыйм. Нигә икәнен әйтәм? Чөнки мин үземә продюсер, үзем костюмнарны тегәм. Күп костюмнарны чигәм. Тегүен тиктертәм, чигәм костюмнарны. Җырларны үзем язам, аранжировщик белән үзем утырам, афиша билетларны үзем җибәрәм. Соңгы вакытта минем Резида барлыкка килде, һәм инде ул мине поддерживать итә, ул как концертный директор, администратор кебек булышып йөри. Әле ул аңар яңа гына кирип килүче, бик олы яшьтәге бер ханым. Ул мине кызык кебек күрә. Бүгенге концертта аның да роле бик зур, чөнки ул минем өчен җанып киеп йөрде. Ул хәйрия эше белән чабамы, яисә син аңа нинди булса да теге акчасын да түлисеңме? Хәзерге вакытта мин бу концерттан әле акча эшлим дип белмим. Ул миңа пока булыша. Булыша кызык кебек күрә ул мине. Киләчәктә мин аны администратор итеп конкретно өйрәтеп бетереп калдырырга җыенам. Чөнки менә бу концертта афишалар җибәрергә, рекламалар буенча ул булышып йөрде миңа. Резида каян мен сине тапты ул? Концертыңда булдымы? Резида белән инде без 13 ел буе бергә мин аны икенче әни дип йөрим үземнең. Чөнки Казан әнисе дип ул гел минем белән. Казанга мин укырга килгәннән бирле ул гел минем белән. Минем бик якын кешем ул. Туганым кебек. Әниең дә бүген бар, абыйларың да бар. Алар синең иҗатны димәк карап, кызыксынып, һәм инде сиңа ярдәм итеп торалар һәр вакытта, әйме? Әйе, әлбәттә, әни бүген концертка киләчәк. Бик дулкынлана минем әни, кызым. Әйдә инде матур итеп концертны куеп чыкты, бүген иртәгән шалтыратып, әниең беренче шалтыратты. Дулкынлама, син кызым булдырасың диде. Бүген Римма Никитинаның концерты. Сез монда, сез моны күрәсез, горурланасызмы кыз белән? Бик горурланам. Дулкынланам да, хәтта кызымның шушындай залларда шундай концерт куюы миңа бик зур горурлык. Аның мондай оңышка ирешүе безнең өчен бик зур горурлык инде. Игезәк сыңарыма килгәндә минем игезәгем вообще минем җырларны аңламый. Мин русча татарча сөйлим инде, чөнки мин крашен кызы.
һәм керәшен кызы булуым белән мин горурланам. Игезәге минем Римма берәр кайчан җырларга өйрәнерсең әле дип йөри. Болай тәнкыйть белдерәмесең? Тәнкыйть белдерә. Нәрсә сөйли? Ул гел аңламый. Мин сине берәр кайчан да уйламаган җырчы булырсың дип. Ничек инде ул җырлап кына акча эшләп була ди. Ничек инде шундый профессия була инде. Ул бер дә аңламый. Чөнки ул дорожник, без вообще игезәкләр булсак та икебез ике төрле. Тимофей, беләм син Римманың иҗатын, гомумән аның җырлавын хупламыйсың. Алайса монда нишләп йөрисең икән? Нишләп хупламыйм, мин хуплыйм, яратам, тыңлыйм. Аны кем әйтте сезгә, мин шулай яратмыйм дип Римма үзе. белмим. Тыңлыйм бит мин тоже аның Мине артистка санамыйды, минем җырлавымны яратмыйды. Яратам. Киңәшләп бирәсеңме? Нинди киңәш бирмим я? Үзе эшли инде үзенең ниләрен. Үзенең проблема, үзе эшләйтә. Кирәк булса, нитсә булышабыз инде. Әйтеп уздым, шабасың бит, әйме? Римма Никитина проекты ул гомумән керемле проект микән? Римма Никитина проекты ул керемле проект. Мин моны тәгаен әйтә алам, чөнки мин үз-үземә ышанам, үземнең көчемә ышанам. Һәм мин беләм, минем берәр кайчан үземнең продюсерым булачак, берәр кайчан мине күреп күтәрергә кеше булачак. Миңа әни әйтә, кызым, син үзең күтәрелгәчтен бик күп продюсерлар килеп чыгачак әле ул ди. Бүгенге концертта бик күп кешеләр киләчәк, минем концертны карарга, зур-зур кешеләр. Римма Никитина проектына кызыксынган кешеләр. Менә бүгенге концерттан соң кем беләм, бәлки продюсерым да барлыкка килер. Мин продюсер белән эшләрим, мин моны яшермим, чөнки үземә генә бик авыр. Бөтенләй бергә үзем чабам. Һәм шуңа күрә дә минем иҗатка көчем әс кала. Мин алай да тырышам. Инстаграмда күренә, син җырлыйсың, шабасың, концертларың бар, тик тормыйсың. Акча күп керә инде, әйме алайса? Дамир шуны әйтә, мин акча яшермим, мин күп эшлим. Чөнки мин һәр вакыт эштә. Күреп торасыз, мин көненә 3-4 банкетта эшлим, бер концерттан икенче концертка чабам мин. Ул акча ничек керә? Һәм менә шушы Римма Никитина проектына кереп бара ул. Концертлар белән чыгасың. Инде күрсәтәсең, анда 30 тамашачы утырган була, 20, кайча та 100. Гомумән гел тулы заллар булмый инде. Гел тулы заллар булмый, чөнки мин әле телевидениегә менә 30 августтан чыга башладым. Чөнки телевидениегә үзенне күрсәтергә бик зур акчалар таләп итә. Моны бер кемгә дә яшерен батырын түгел, телевидение акча түләсәң, сине күрсәтәләр. Шуңа күрә әйтәм бит, менә эшләгән акчам шушы телевидениегә, радиодан хәзер чыга башладым. Үземне танытырга ничек тә кирәк бит. Шуңа тырышам. Ничә сум бирдең? Әйтмим. Күп бирдем. Миллион бармы? Ярты ел телевидениедә Team TV каналында мине карый алачаксыз. Bu sihri yıldızlı kişlerde Kümelgen köngüller hislerge Bir bulup kavuşkan süyüler Merhamet gülüler Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Aşkına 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 Gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Кемгә ошап ул менә шундый артист булган икән? Безнең семья гомумән музыкаль дип әйтәсем килә җырчылардан. Минем олы кызым да җырлый, малаем да җырлап йөрмәсә дә җырлый. Аннары үзем дә мин халык ансамблендә солист булып торам. Булай аның авазы безнең минем үземнең әнием бик оста җырчы булган. Аның шушындый нәзик тавышлы булган. Безнең үзебезнең калынрак ул әбисенә охшаган. Әбисе шикелле җырчы. Әбисе бик матур җырлыдыр яны. Рәхия апа, төнге клубларда, дискотекаларда әле беренче тапкырдыр инде, әйме? Инде беренче тапкыр Бийсезме бүген рәхәтләнеп? бийбез, ничек биемисә. Римманы гел мактап кына торасызмы, яисә шелтәләрдә белдерәсезме? Ну, хәзер инде шелтә белдермибез инде үскәч. Хәзер мактыйбыз. Чөнки безне мине хәзер бөтен җирдә таныйлар. Римманың әнисе битсез, Римманың әнисе битсез дип әйтәләр. Хәзер ни бер җирдә очратсалар даган кайсы авылдан дип сорыйлар, Сәрдәдән дип әйткәч, аннан Римма Никитинаны беләбез без диләр. Менә күп кеше хәзер танып дәшә. Ничек горурланмыйсың? Римма ничә яшьтән җырлый башлады ул? Римма кичкенәдән җырлый инде ул. Аның ничә яшьтән дип әйтим, кичкенәдән минем балалар җырлыйлар, сәхнәдә беренче алар инде. Римма бигрәкте. Риммага нинди булса башка профессия, нинди профессия туры килер икән артист булмаса? Белмим, әйтә алмыйм ансын. Ул кичкенәдән бирле шулай җырлап, һаман җырчы булам дип йөрде. Нәтиләгенә иреште.
молодец ул, без аны бик яратабыз. Ул минем белүемчә инде 3 яшьтән бирле җырлый башлады, сәхнәдән төшмәде инде ул. Ул мәктәптә укыганда, хәтта балалар бакчасында йөргәндә дә гел җырларга ашкынды. Без аңар бер дә ышанмаган идек, ул җырчы булып китәр дип, ләкин ул җырчы булып китте. Беләм, Радик Юлъякшинны үзеңә өйләндерергә теләгән идең, аның җырын үзгәртеп башкарган идең. Моны да искә төшереп китик әле. Мин аны өйләндерергә теләмәгән дидем. Нигә аны бөтен кеше шулай дип, бөтен телевидение, бөтен радио, бөтен журналларда язып чыктылар аны. Мин аны кызыгыш өчен ясалган җыр, мин бит аны үземнән сорадым. Радик әйтә, мин шундый кызыгыш җыр яздым. Чыгарсам ярыймы дип, ярый диде. Чыкты да, мин шулай популяр булыр дип уйламаган инде. Син аны рөхсәт алып ясадың, әйме? Рөхсәт алып ясаган әйбер ул. Ул популярлашкачтан ул җыр. Миңа аны җырларга тыйдылар. Ләкин аны минем мои хорошие минем форматларым сорап алдылар. Һәм инде мин официально разрешениесен алдым. Гомумән хәзер син кем белән булса йөрисеңме? Йөргән кешең бармы? Йөргән кешем юк. Соңгы тапкыр мөнәсәбәтләр качан булды? Соңгы тапкыр мөнәсәбәтләр минем 2 ел элек яраткан егетем белән кияүгә чыгарга тиеш бит, мин 4 елларым йөргән егетем белән туй алдыннан ташлаштык да без, һәм шуннан китте инде минем сольный карьерам, дөресен әйткәндә. Чөнки шуннан соң депрессия булды минем 1 ай. Бик нык ябыктым. Җырлар үзеннән үзе языла. Мин гомумән җырларымны язам бик авыр вакытта гына, яисә инде бик шатлыклы вакытта гына. Шул вакытта бик күп җырлар язылды. Һәм менә үз минем репертуардагы җырларның 90% җырларым үземнеке, көйдә, сүзләрдә. Туйдан ни өчен качтың? Инде димәк син карьераны сайлагансың. Ни өчен? Карьераны сайламадым. Карьера мине сайлады дип әйтсәк тә була. Ни өчен ташлашканымны Дамир әйтәсем килми. Гаеп бер кешедә генә булмый. 2 кешедә дә бар, миндә дә бардыр, бәлки анда да бардыр. Ләкин аны ул эшләгән кыянәтне кичерә алмадым. Сагынасыңмы син? Юк, башта сагынайым. 1 елдан соң кайтты ул, һәм шуннан соң кайтканнан соң яздым мин кире килмә дигән җырын. Минем гомум әйтәм бит, һәрбер җырында минем тормышым, алар поэтапно язылып бара, һәрбер җыр. Кире килмә дигән җыр, шуннан соң ул миңа SMS язып җибәргән, син мине бөтен Татарстанга данымны чыгардың дип. Ни өчен хыянәт иткән икән? Мәхәббәт булган җирдә хыянәт булмый гомумән. Дип әйтәләр. Хыянәттән генә түгел. Мин хыянәтне бәлки кичерә алган да булыр идем. Мин үзем өстемнән көлгән кешеләрне яратмыйм. Һәм инде шундый вакытка килеп җитте. Ул минем карьерамны, минем җырларымны вообще аңламый иде. Бер вакытта поддерживать итми, мин аңа җырлар язайм. Минем күп җырларым, мин яшермим, аңар багышлап язган җырларым бик күп. Уларны тыңламый иде. Мин моңарда күз йома идем. Соңгы вакытта минем күзләрем ачылды да, мин ишекне яптым да, кайттым да киттем. Мин бер борылам икән 180 градуска кире әйләнмим. Минем белән алай шаярырга ярамый. Хәзерге мизгелдә артыңнан йөри торган егетләр бармы? Бик күп. Ниндирәкләр алар? Алар байлармы? Ярлылармы? Белмим, нинди алар? Матурлар. Төрлесе бар да мен. Мин бае да бар, директорлар да бар, студентлар да бар. Хәтта шунысы кызык, миңа 30 яшь булса да, миңа бик приятно, конечно, 18 яшьлек егетләр артыннан йөри. Дуслар, бүген монда яшьләр генә түгел, менә шундый абыйлар да бар. Исәнмесез? Исәнмесез. Риммага махсус чәчәкләр алып килдегез. Сез аны каян беләсез? Иҗатын яратасызмы? Мин аның белән 4-5 ел элек инде таныш, бер туйда туяп бардык иде, шуннан бирле таныш һәм иҗатын яратам, уважайтам, хөрмәт итәм мин аны. Җырларын тыңлыйсыз, җырларын Постоянно тыңлап, бөтен клип, бөтен җырын тыңлап барам инде. звонитеп аралашасызмы телефоннан? Әле дә уңышлар теләп калдым инде, SMS аркылы. Тормыш иптәшегез бармы? Юк. Бәлки менә Юк, кирәкме? мәхәббәт аңлатырга теләмисезме Риммага? Юк, аны кызым дип кенә йөртәм мин просто. 101 роза бүләк иткән егет турында да беләм. Сөйләп җибәр әле. Әйе, туган көнемә бүләк итте ул, 101 роза миңа тәкъдим ясадылар. Мине яраткан егет инде Ульяновск ягыннан. Шул Тәкъдим ясады, ләкин син юк дидеңме? мин юк дидем. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки минем кешем түгел. Ә булай синең кешең очраса, кияүгә чыгарга әзерме син? Әлбәттә, минем өчен карьера беренче урында түгел. Чөнки мин әйтәм бит, мин гомумән карьера сармын дип уйламаган идем. Мине аңлаучы кеше табыла икән, ул минем җырларымда кабул итәчәк. Әгәр дә әйтә икән, сәхнәдә Римма китәсең, өйдә бәбәйләр табып утырасың дип, бәлки мин китермен дә. Китәм, шул вакытта, әгәр дә мин анда ышанмасам, ул мине ышандырса үзенә,
сәхнәдән китәчәкмен. Мин моны яшермим. Ә пока мин сәхнәдә балкырга җыенам. Әле мин татар эстрадасында үз йолдызымны кабызачакмын. Ә синең йөргән егетең, тормыш иптәшең артист булырга мөмкинме? Юк. Ә Фәрит Низамиевка килгәндә күрдек. Тәкъдим ясадыгызмы, нәрсә булганын аңлап бетермәдем, ләкин ниндидер мөнәсәбәтләр бар кебек. Уйнау булганмы, юкмы сорыйм әле. Мине инде Элвенгрига башта кияүгә бирделәр, аннары Илназ Гариповка бирделәр, инде Фәрит Низамиев. Мунир Рахмаев та булып алды әле берәмәле. Юк, артистка бер вакытта да кияүгә чыгарга җыймыйм, чөнки иҗат кешесе, мине аңлый торган кеше иҗат кешесе булырга тиештер түгелдер дип уйланым мин. Сиңа кичкенә генә рубрика әзерләдек. Син нинди килен? Мин сиңа сораулар бирәм, син әйе, юк кына дип җавап бирәсең. Һәм инде синең җавапларыңа карап, без синең нинди килен икәнеңне аңлаячакбыз. Әгәр дә егетең туй алдыннан ялгыш башка исем белән эндәшсә, син туйдан качырга мөмкинме? Юк, әлбәттә, башы буталып киткәндер, кызлар бик күп, мин матур. Юк, юк, әйе, яме. Мальчишникта булачак кешеләрнең исемлеген тикшерәчәксеңме? Юк. Син пешергән ризыктан егетеңә начар булса, аптечкадан нинди дарулар бирәсен беләсеңме? Мин аны үзем лечить итәм. Беләсеңме, юкмы, әйеме, юкмы? Беләм. Шуруповерт белән ит чыгарткычны бергә ничек кулланасын беләсеңме? Беләм. Сөт кайнаткан чакта кастрюльнең өстенә агач кашык ни өчен куярга кирәк икәнен беләсеңме? Белмим. Футболда офсайд һәм пенальти нәрсә аңлатканын беләсеңме? Беләм. Өеңдә пакетлар белән пакет булачакмы? Булачак. Син гырылдаган кешене гырылдавыннан ничек туктатырга икәнен беләсеңме? Беләм. Ирең дуслар белән балыкка китеп телефонын алмаса тавыш куптарасыңмы? Юк. Ирең өйгә кайтмагач барлык дусларына шалтыратып сорагач, ул миндә кунды дисәләр, ә ирең ауда булдым дисә, син җинаять кодексының ничәнче маддәсе сиңа янаганын беләсеңме? Белмим. Туйда әше дип ни өчен кычкырганнарын беләсеңме? Беләм. Шуруповерт белән ит чыгарткычны бергә ничек кулланырга була икән беләм дидең, ничек? Кнопкасына басып, тырылдатырга кирәк. Бергә кушып индәйме? Әйе. Аңлашылды, эшләгәнең бармы әле? Юк, эшләгәнем юк. Сөт кайнаткан чакта кастрюльнең өстенә агач кашык куярга нәрсәгә икән белмисең, әйме? Сөт ташып чыкмасын өчен. Чөнки мин ашарга пешерергә яратмыйм. Алайса синең монда безнең булды юк дигән җаваплар күбрәк бугай һәм сиңа менә шундый нәтиҗә. Сез күптәннән кияүдә булырга тиеш. Хәзерге мизгелдә сездә бер генә проблема. Сез сайлана башлагансыз. Шулай бит инде акыл керде. Шуңа күрә сайланам. Римма, әнең кияүгә чыгасыңмы дип аптыратамы, буламы шундый сораулар? Әни аптыратайы башта хәзер инде сүрелде әзрәк. Чөнки белә, мин аны тыңлыйм, үземчә эшлим. Римма ни өчен һаман кияүдә түгел икән, белмисеңме? Сыры нәрсәдә икән? Белмим, әйтә алмыйм, ансын. Мин әйткәндә юк кияүгә чык дип, үзе белә торган үз башы бар. Әйтә икән кияүгә чыга икән, кияүгә чыгам дип чыксын, пожалуйста. Римманы яхшы беләсең, Риммага нинди кияүләр туры килә икән? Аның аңар ничек дип әйтим? Ул матурлыкка карамый. Аның өчен аны аңлый белгән. Аны чын күңелдән яратучы. Аның өчен барсын да эшләргә теләүче кияү кирәктер дип уйлыйм мин үземчә. Сер итеп кенә әйтегез әле, андый кеше бармы? Бар. Нәшәсендә кем ул? Бар. Исеме? Юк, мин сезгә әйтә алмыйм. Бармы ни? Бар. Йөргән егете бар. Исеме? Әйтмим. Үзеннән башка әйтмим, бәлки аның өчен сырдыр ул. Рөстәм, Римма Никитинаның егете бар диләр, әйме? Син түгелме икән? Беркем әйтми, исемен әйтмиләр, син түгелме? Юк, мин түгел. Ансы точно мин түгел инде. Егете кем икән даже үзем дә белмим. Кем икән? Римма яшыймы сиңа? Әйе. Йөрергә теләр идеңме? Ну, сигән яры булырга теләр идеңме? Ну, да, скорее всего, потому что безнең гастрольдә булганда мин предлагал. Андый хәлләр булган хәлләр бар иде инде. Яратасың аны димәк. Әйе. Нинди яклары ошый? Бөтен яклар охшый, бик матур, бик шибәр, бик талантлы кыз, бик акыллы, тәртипле, гаилә корыр өчен матур шундый тәртипле кыз инде. Римманың күзләренә карап әйт әле, Римма, мин сине яратам, яисә тәкъдим ясап кара, тагын бер тапкыр. Римма, мин сине чын күңелдән яратам. Ә син җырчылар белән гомумән әрләшкәнең бармы? Шундый начар мөнәсәбәтләргә кергән бармы? Юк, әрләшеп йөргән яратмыйм. Мин әрләшеп йөргән вакытым юк дәмер. Минем башка артистның тормышын тикшерергә дә вакытым юк. Менә мине бик күп артистлар карап баралар, әмма язалар. Минем аларны тикшерергә вакытым юк, чынлап. Бу вакытым юк. Мине үземнең мин подписан булган кешеләргә дә лайк куярга вакытым юк соң вакытта.
Булды, булмады рубрикасы. Шулай дип җавап кына бирергә кирәк булачак. Артистлар белән әрләшкәнең булдымы? Булмады. Туйдан качканың булдымы? Булды? Кибеттән әйбер урлаганың булдымы? Юк. Кеше телефонын актарганың булдымы? Юк. Гайбәт сөйләгәнең булдымы? Булды әлбәттә. Барганыңа үкенгән свиданиялар булдымы? Юк. Сәхнәдә сүгенгәнең булдымы? Булды. Оялырлык чыгышларың булдымы? Булды. Йыртык кием белән чыкканың бармы сәхнәгә? Бар. Ярар, әйдә нәтиҗә ясыйбыз. Иң кызык сорау ул да булса, сәхнәдә сүгенгәнең бармы ни синең? Бар. Берсендә ычкынды. Нишләдең? Ялдың, гафу үтендеңме? Халык шаркылдап көлде дә, давай тагын бер әйтәле диде. Әни ялган чыгыш кайсы? Шул инде ул. Юк, ансы түгел. Ялган чыгыш, аны бөтен кеше белә инде, арчада төшеп китте минем менә шушындый топигым. Гайбәт сөйләгәнең булдымы? Әлбәттә булды. Хатын-кыз гомумән гайбәтчеләргә ярата инде ул. Артистларның гайбәтләрен сөйлисеңме? Юк, артистларның гайбәтен сөйләмим, мин үземнең подружкалар белән гайбәтчеләргә яратам мин. Римма, синең бүген концертта бернинди татар артистлары юк. Бары тик бер Мәскәү артистын беләм, ул да булса честный дидең, әйме? Нигә алай ясадың? Чөнки минем клубный концерт һәм яшьләргә ул инде бик сюрприз булачак, яратырлар дип уйлыйм. Шуңа күрә татар эстрада артистын чакырмадым. Бик күп татар артистлары. Миндә әзрәк Мәскәүнеке булсын әле. Римма самая лучшая. Я желаю ей счастья, удачи и всего-всего-всего. Как говорится, татарская Бузова. Сиңа күп критика ишетергә туры киләме? Әлбәттә, Дамир, минем Инстаграмны гына ачып карагыз, башка артистларны карыйм, минеме 1-2 комментарий гына. Миндә йөзләп язалар. Һәм аның бик күбесе начар комментарийлар, мин аны һәрберсен укып барам. Миңа әйтә критикага мин бик яхшы карыйм. Чөнки шушы критика миңа алдагы тормышымда үсәргә ярдәм итә. Нәрсә дип сүгәләр? Сүгәләр җырлый белмисең дип, бии белмисең дип, киемнәрең матур түгел дип, менә бүген бик матур костюмнар тиктердем. Инде бүгенге костюмнарымда ошамаса, белмим инде мин бу халыкка ничек ярап булыр. Бөтен кешегә дә ярап булмый. Главное минем үземә ошый. Күңел төшәме? Төшми. Күңел төшми, укыйм да. Миңа алар гомумән, мин әйтәм икән, мине шәйниләр икән, минем турында сөйләр икән, мин алда. Каралым, Исия Бәдретдинова турында да сорасым килә. Аралашайдыгыз, бик якын дуслар дигез, ләкин бүгенге концертта ул булмаячак та дигән идең. Гомумән хәзер дуслык биттеме әллә? Юк, дуслык бетте дип әйтә алмыйм мин аның белән. Без аралашабыз, чөнки аның концертлары бер якта, минем концертлар бер якта. Шуңа күрә алдагы кебек аралашу юк хәзер. Концертыңны куясың. Әлеге концерт программасы белән Татарстан Республикасы буенча гастрольләр белән чыгарга планлаштырасыңмы? Алла бирсә, Дамир, әлбәттә шушы Казаннан башланачак. Минем сентябрь ахырында мин чыгып китәм инде 9 көнгә Оренбург ягында минем 9 концертым. Аннары китә Чаллы, Нижнекамский, зур шәһәрләр. Быел гомумән мин күбрәк районный центрлар һәм шәһәрләрдә йөреп чыгачакмын. Чөнки былтыр мин чыннан да йөрдем авылларда, яшердем 20-30 кешегә үземне күрсәтер өчен. Ә быел инде мин әзрәк үземне белгән җирләргә барырга тырышам, кая халык җыелган күбрәк. Зур авылларга, яңалардан соң кергә исәп бар. Ә булай в основном районнарда булачак һәм зур шәһәрләрдә. Инде хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була, теләкләреңне җиткер, сүзләрең дә бардыр. Кадерле тамашачым, мин сезне бик яратам. Килегез әле концертка, бергәләп зажжым. Күңелле булачак. Римма тамашачыны нинди сыйфатлары белән яулый икән? Римма, дөресен әйткәндә, Римманың миңа омтылышы, аның куелган максатларга ирешүе, менә шунысы мине шаккатыра. Һәм мин аның белән горурланам, якыннан таныш булуыма. Мин аны сеңлем урынына күрәм. Шуның өчен дә мин аны бик каты ярдәм итәргә, анарга яңадан яңа җырлар язарга. Афәрин, әйтәм бит, Риммага уңышлар киләчәктә. Әле безнең эшлисе язасы җырлар бар, әле алда шумара, менә шулай профессионал сәхнәгә адам атлыйлар да инде. Шуның өчен Риммага мин уңышлар телим. Риммага нинди темалар килешә икән күбрәк? Риммага темалар килешә, ул да булса инде безнең восточная тематика күбрәк миңа калса килешә. Римманың якын дусты дип беләм сине, ул да булса Римма турында без белмәгән фактны әйтәле. Яисә без белмәгән сыйфатын. Аның сез белмәгән сыйфатлары бик күптер дип уйлыйм. Чөнки мин аны күпләргә караганда якынрак беләм. Ул бит миңа туганда, шул вакытта без дусларда, шул вакытта мин аның терәге дә дип уйлыйм үземне. Нинди сыйфат микән ул? Сез белмәгән сыйфатлар зирәк булуы, кешене үтә күрә белүе,
Рима ул җырчы гына да, менә сәхнәдә үзен матур гына тотучы түгел, әле ул беләсезме психолог. Әле күпләре анага инаначак һәм инде шушы мин әйткән сүзләргә бәяне бирәчәкләр. Тагын нәрсә дип әйтим, аның бик күп андый качестволары әлдә бара торачак, әле алар барысы да ачылачак. Нишләп йөрисең син монда? Мин Рима Никитинаның дустымның концертына келдім, концерт карага. Дуслар, якын дуслармы сез? Якын дуслармы дип аралашабыз инде. Связьда торабыз. Риммага подписчикларны арттырырга ярдәм итәсең син, әме? Ярдәм итәм дип инде, миңа әгәр дә ул эндәшә икән, булышыр дип, мин һәр вакытта да теге аны кире акмыйм, тыңлап, ул сораган әйберләрне куеп барам инде. Римманың постларын керткәч, подписчиклар комментарийлар калдыралармы, нәрсә язалар икән? Төрле фикерләр бар инде, теге кемдер шата, кемдер шатмый дигәндәй, барыбер кешенең төрле фикер булуы, ул минем фикеремчә ул бик яхшы әйбер. Теге бер төрле генә бер полоса буенча гына бармыйлар, һәрбер кеше теге үзенең фикерен белдерә белү, ул бик яхшы әйбер дип уйлыйм инде. Негативы да бар, яхшысы да бар дигәндәй теге. Шул. Риммага син кем? Риммага без дуслар дип әйтик, әйме? Дөрестән дә. Ни өчен дигәндә, чөнки ул бүгенге көндә продюсерсыз алга атлауның бер примеры дип әйтик инде русча, әйме? Шуңа күрә миңа хөрмәтем зур. Бүгенге көндә ул бөтен эшләгән хезмәте, бөтен эшләгән матди чыгымнары барысы да үзеннән чыга. Шуңа күрә без инде берникадәр дәрәҗәдә индидер файда китерә алабыз икән инде моңа сөенәбез генә. Римма белән бик еш эшлисез, башка артистлардан нәрсә белән аерыла икән? Беренчедән, Римма ул кеше буларак, ул беркайчан да дус икән, син дус аның белән. Ул уңга да, сулга да теге бырылып җири торган кеше түгел, аның фикере бар. Кызганыч, бүгенге көндә шоу-бизнеста кайда тотышлырак шул якка ава торган кешеләр бар. Менә кеше ягыннан, кеше сыйфаты буларак, Римма бүгенге көндә иң тугры дусларның берсе безнеке һәм башка компаниялар белән дә ул эшли, ләкин шул ук вакытта кеше буларак дус булып кала. Беркайчан да кешене сатмый, шул яктан кешелек ягыннан шуңа күрә без эшлибез бергә. Римманың иң яраткан фразасы, иң яраткан сүзе дип әйтик инде. Римманың иң яраткан сүзе бүгенге көндә тамашачы алдында "Мои хорошие зажжем". Яңалыклар шактый, стилисе дә күп кебек иде. Инде тапшыруның ахырына да килеп җиткәнбез. Сезне татар эстрадасы яңалыклар белән мин, Айгөл Рахимова таныштырдым. Инде саубуллашыйк. Пока.